Хәерле ял көннәре белән сезнең Instagram дуслар. Мин традицион прогулкада. Кошларыбызга ризыклар бирдем, сайрашалар. Рәхмәтләрен белдерәләр. Мин Instagram дуслар сезгә менә нәрсә әйтәсем килә. Миңа төрле тозсыз килде-китте комментарийлар җибәрә күрмәгез. Мин шуны әйтәм. Концертларда катнашам икән. Мин кияү эзләр өчен түгел, кияүгә чыгар өчен түгел. Ул минем үземнең хезмәтем, ул минем ризыгым. Мин ничек түләргә тиеш коммуналь услугаларны, ничек мин яшәргә, нәрсә ашарга тиеш, шуны белегез. Мин Камил абыйны гомер буе яраттым, яратачакмын һәм безнең мәхәббәтебезгә мин тугры калачакмын. Шулай итеп, минем кәефне төшерәм дип, миңа тозсыз сүзләр яза күрмәгез, зинһар. Шуңа күрә комментарийлар юк.